Сәлем дуслар, біз бүгін тағын бір йола ризығы пішіріп қарамақшы болабыз. Оның исеме кәринкә дип атала. Яғни біздің тілге көшіріп әйткән вакытта ул клиндер. Кәринкә ул йола ризығы булудан бигрәк им итү ризығы да булып тора. Яғни мәсәлән, менә балалар тәпи атлап китмәгән вакытта пешергәннәр моны. Пешергәннәр һәм ашар алдыннан баланың баш очында бу кренделләрне сындырып, балага ашата торган булганнар. Яисә инде аны бауга тезеп, бу пешкән кренделләрне шушы бау аша баланы чыгарганнар. Менә шушындай ризык була инде. Хәзер без аны пешереп карыйбыз. Моның өчен төче камыр алына. Без менә бераз коймак алабыз. Коймак нинди сөт ризыгы бар, барысын да кулланырга мөмкин. 1-2 йомырка салып җибәрәбез хәзер. Атланмай салабыз тәм өчен. Булгатабыз. Тәм өчен бераз гына тоз салып җибәрәбез инде. Шикәр комышылай ук. Һәм әз генә чәй содасы. Un салып, йомшак кына камыр басабыз. Biz инде менә шушылай камырыбыздан баулар ясап, аны ике башына шушылай тоташтырабыз да, һәм аңар клиндерләр яки кәринкәләр кыяфәте биреп, аны пешереп аласыбыз була. Biz кәринкәләребезне ясап, менә шушылай табага тездек. Аларны хәзер без 180 градуска, каядыр 25-30 минутка мичкә озатабыз. Дуслар, безнең менә махсус тәпи китмәгән балалар өчен пешерелә торган кәринкәләребез шушылай матур гына булып пеште. Кирәк булган очракта сез дә менә шушылай пешереп балаларыгызга ашата аласыз.